Авыл кешесе игеннең бик зур хезмәт, белем һәм осталык таләп итүен яхшы белә. Икмәкне пешерүдә шундый ук эш. Иңелек урып сугылган бөртекләрне төрле кушылмалардан җилгәреп айырырга, сортларга бүләргә, киптерергә, аннары кешелне коры һәм дымлы усуллар белән эшкәртергә кирәк. Аның соңында бөртекләргә ялыту мөмкинлеге бирелә. Ниһаят, таратып ташланган бөртекләр кабат эшкәртү үтә. Нәкъ тегермәнгә җибәрер алдыннан аларны әзрәк дымландыралар. Җыеп әйткәндә, онга әверелгәнче бөртек төрле билгеләнештәге 30 агрегат һәм машина аша үтә. Ниһаят, он әзер. Һәм хәзер турыдан-туры икмәкне иҗат итү кульминацион, ягъни иң югары ноктага җитә. Эшнең бу иң җаваплы ахырга чоры танылган татар язучысы һәм галиме Мөхәммәд Мәһдиевнең «Бәхилләшү» дигән моңсу бәянендә бик җентекләп, иң вак детальләренә кадәр тасвир ителгән. Ул икмәк салоны бик матур, шигъри, рухи әһәмиятле хезмәт дип атый. Укучы бу улы, бөек эшне тулырак күз алдына китерсен өчен әсәрдән зуррак эзеп китерик. Ипи салу. Дөньяда иң игелекле, мәгънәле, иҗади бер эш ул. Ипи салу хатын-кызның бер тәүлеккә сузылган эше. Бу тәүлектә йортта зур, тыныч шатлык, тынлык, тантана. Ипи салган тәүлектә ир белән хатын арасында ызгыш талаш булмый. Борчы-бырлы бала-чага да бу тәүлектә тынып тора. Беләләр, әни ипи сала. Татар халкында әни белән ипи сүзләре бергә йөри. Ипи салу. Ул ничек? Аңа ниләр кирәк? Кирәк әйбер күп түгел. Иң беренче эш ярата торган бай күңелле хатын кирәк. Оннан кала яккан утыныңнан тиешле эсселек тудыра алырдай уңышлы, игелекле мич кирәк. Әлбәттә, кыры утын кирәк. Кара чыршы, кайын, имән утыны. Тагын ниләр? Күәс чиләге. Ипи бары тик юкә агачыннан эшләнгән күәс чиләгендә генә чын ипи була. Күәс чиләгенең төбен кырып бетермичә, анда ачы камыр калдырасың. Ул мәхәббәт булып, атна буе мич башында утыра. Инде көннәрдән бер көнне өйдә тантаналы сүз әйтелә. Бүген ипи изәсе бар. Хуҗа хатын шул мизгелдән соң патша хатынына әйләнә. Бетте, дөнья ваклыклары юкка чыкты, чөнки бүген ипи изәргә кирәк. Ир кеше йөзенә бер горур кыяфәт биреп, әйтерсең, халыкара мәсьәләне хәл итәр өчен Женевага чыгып китә. Келәткә таба юл ала. Бираздан дәшмичә, чиләк белән он алып керә. Аны җил пушка сала, тау итеп, мотор итеп сала. Хатын күәс чиләгенең төбенә җылы су сала, ипи калагы дигән хикмәтле агач калак белән күәс төбендә электән калган ачы камырны тугылап, җанландыра. Бу баш дип атала. Баш күперә тора. Бираздан мич башындагы җилпушта онда җылына. Хуҗа хатын шул вакытта хуш исле арыш уны белән күзгә күз ялгыз кала. Һәм шунда шигърият башлана. Бу шигърият он иләү дип атала. Иләк берничә төрле. Юкә иләк, җиз иләк, кыл иләк. Он җылынгач, иленгәч, кайнаган җылымса су салып, күәс чиләгендә ипи изелә. Шулай төн җитә. Иртәнге якта мич башына куелган күәс чиләгендәге камыр сулыш ала, яши, күперә. Пышт, пышт. Ул арада ир йокысыннан тора. Җылы су белән әйбәтләп юына. Юынмаган көе ипи
камыр янына килергә ярамый. Мышкылдап утырган күәз чиләген кочаклап, күкрәгенә ала да сәкегә китереп куя. Хатын исә, чәчләрен тереп, яулык астына яшерә, җылы су, сабын белән беләкләрен юа, озаклап сөртенә һәм күпереп утырган күәзгә беләген тыга. Шулай ипи басу башлана. Бу урында язучы тасвирларыннан айрылып, бөек гамәл сюжетының бүлекләрен санап кына чыгу максатка ярашлы булыр. Шулай итеп, ир мишкә ягу хәстәре белән йөргән арада баскан камыр күтәрелеп тә өлгерә. Хатын юылган чиста куллары белән күәз чиләгеннән учлап камыр ала да өпе-төпе китереп ипи ясый. Монысы ипи әвәләү була. Утын янып бетеп, кисәү таягы ярдәмендә күмер тартылгач, миш төбендәге көл шылатылган пумала белән себереп алына. Мишкә ипи тыгу дигән яңа бер бөек эш башкарыла. Һәм миш капкачы ябыла. Ипине миштә нәкъ сәгать ярым тотасы. Әмма хуҗа хатын томаланган миштән ерак китеп узак йөрми. Капкачны әледән-әле ачып, ипиләргә күз сала. Аларның йөзе киләме? Киеп китмиме? Сүрәнлек сизелсә, капкачны ныграк ябасы. Икенче очракта кысыбрак куясы. Ниһаят, сәгать угы билгеләнгән сан турына җитә. Күпреп пешкән түгәрәк ипикәйләр ашъяулык яисә сөлге белән капланган мендәр өстенә тезелә. Бөтен өйгә җылы ипинең хуш исе тарала. Ул хәтта урамга бәреп чыга. Җил очыра чаган яфракларын. Эңгермәле шаулы калада җанны куандырып тирә-юньгә җылы икмәк исе тарала. Әнкәсенә нидер сөйләп килә тере чәчкә кебек кыз бала, көзге бакча, җылы икмәк исе, ерак балачагым сынлана. Тәрәзәдән бөтен кояш кергән. Кеше сайын кояш төшемне шушы җиргә җиткәч бүлдерделәр. Уян, әнкәй, әпәй пешерде. Һәркем сабыр көтә үз нәүбәтен, дәү әтием бузатынлыкны. Сиңа диюл, нинди телем кирәк? Бер куллыкмы? Ике куллыкмы? Ике куллык дибез, ике куллык. Кайсыбызның авыз пешмәде? Нәфселегә телем шунды юка, сыңар кулда сынып төшмәле. Мин мәктәптән кайтам. Бездә кунак. Пешән салып атын тугарган, әнкәемнең йөзе кояш кебек миш алдында янып кызарган. Яңа гына алган кайнар килеш күкрәгенә терәп кискәндә уйлап шатлангандыр. Яры әле әпәйнең барчагы өстәлдә. Икмәк безгә гелән тансык булды. Ирәтләр сабак биреп тә ашъяулыкка төреп сакланды ул үрлек буй җитмәс биектә. Көзге бакча, җылы икмәк исе, ерак балачагым сынлана, өстәлләрдә икмәк өзелмәсен, имин була күрсен дөньялар. Синең куллар мине сөйә, бишекләргә салган куллар ул. Соңгы төннәрем миңа биреп, үзе коры калган куллар ул. Соңгы төннәрем миңа биргән, әнкәй синең юмартлар ул.
Aslanıp etken kuaru Uçsa pişip dolkınlarda üşüp Yellenip etken kuaru Uçsa pişip dolkınlarda üşüp Yellenip etken kuaru Yaşlı kızlar kullanada Olmaztırma erkeği kulağına Şul kullar bile bağır bir kol Yirkeleşen Şüklerge solgan kulları Sılgı dilgerin divanire Uze korup algan kulları Sılgı Keyfinin yumar kulları Sul kullar bile bağır bir kol İrkeleşen Дөньядагы шушы иң илаһи шатлыкка ирешү өчен яулыклы затлар күпме физик, рухи, зихни көч куядыр. Анысын бер Аллаһ үзе генә беләдер. Хәтердә күпме нишкәлекләрен, нюанс һәм таләпләрен саклап тотарга, аз гына да читкә тайпылмыйча үтәргә кирәк аларны. Академик Бех ипи салоны дөньяда иң бүйек химик производство дип юкка гына атамагандар. Үз хәбәрче булып эшләгән елларда шушы темага җыйган коллекциямны эзлекле рәвештә укып чыккач, иң беренче нәтиҗәм шундый булды. Дөньяның барлык халкы аңа һәр вакыт шиксез ихтирам белән караган, аны изге, илаһи нәрсә санаган. Мин Аллаһ барлыгына ышанмыйм, ләкин икмәкнең изгелегенә шикләнмим. Күренекле педагог, галим Василий Александрович Сухомлинский үзенең фикерен шулай ачык итеп белдерә. Ул иң изге, иң кадерле ризык ди башка зыялыларда. Икмәк күргәч, кешеләрнең йөзе юкка гына яктырып китмидер. Шуннан да түгәрәк каравай кояшка бик тә охшаш бит. Аның телемен чын кояш кыйпылчыгы диярсең. Әгәр өстәлгә икмәк телемнәре тезелгән тәлинкә куйсаң,
өй эче нурланып, балкып китә. Йөзе килеп кызарган калач үзенә кояшның барлык нурын җыйган кебек. Аның исе шул кадәр татлы, әйтерсең ул барлык чәчәкнең хуш исен үзенә сеңдергән. Икмәктән, ягъни җир, су, кояш һәм хезмәтнең тиңсез бүлегеннән кешенең кәефе күтәрелеп китә. Рухы канат җәйеп җибәрә. Җыр туа. Икмәкне олылау игенче өчен бөек горурлык. Икмәкнең бөеклеге беренче бураснадан ук башлана. Илгереп килгән бодай һәм арыш басулары буйлап сузылган юлдан битараф күңел белән үтеп китеп булмый. Әгәр ындыр табагында таудай иелгән ашлык кешелен күрсәң, шиксез шатлыктан йөрәк татлы җилкенә башлый. Урамнарга шаулап килеп керде, җилләп керде июнь басудан. Кылач җәйгән басу капкалары төбенә чаклы киереп ачылган. Заннарга килеп йыгыла-йыгыла йөгерешә яшел дулкыннар, басу өсләрендә ап-ак томан, арыш кыры, серкә очра. Җилкендерә җанны шушы мизгел, сикерәсе килә дулкынга, ничек түзмәк кирәк, уфуклардан уфуккача диңгез булсын да. Диңгезләргә диеп без тормышка ташланганбыз икән шушыннан, арыш кыры серкәләрен түгел, ул җәйләрдә безне очырган. Дулкыннарга салып, кай якларга алып чыгып киттең син безне, кайсы ярга илтеп чыгарырсың балачакның яшел диңгезе. Узып бара җәйләр, капкаларны япмый киткән кемдер оныткан. Гомерләрнең арыш кыры шаулый, уфуклардан сугылып уфукка. Җәйге көн авыл ягыннан ишетелә тавышлар. Җәйге көн авыл ягыннан ишетелә тавышлар. Дулкынлана игене кыры, шаулап үсә арышлар. Дулкынлана игене кыры, шаулап үсә арышлар. Атлы арба узып бара, юлчы матур җыр көйли. Атлы арба узып бара, юлчы матур җыр көйли. Әкрен генә искән җилдә башаклар серләр сөйли. Әкрен генә искән җилдә башаклар серләр сөйли. Тургайлар җыры яңгырый, ява җиргә алкышлар. Тургайлар җыры яңгырый, ява җиргә алкышлар. Илгә туклык бирәбез дип, күкрәп үсә арышлар. Илгә туклык бирәбез дип, күкрәп үсә арышлар. Икмәк безнең организм өчен иң кирәкле һәм иң файдалы аксым. Ә белүебезчә, аксым яшәү нигезе. Фәндә исбатланганча, иң файдалы үсемлек аксымы бодайда, соя, фасоль, бәрәңге һәм арыш икмәгендә күп була. Шагыйрь: "О икмәк,
Синдә күп нур, моң, көч-куәт, илаһи бөеклек, серле мөгъҗиза һәм тылсым бар дип, менә ни өчен ран салган. Икмәк иң сирәк очрый торган алтын. Ансыз планета яшәвен башка да китереп булмый. Бу сүзләр күренекле шәхесләрнең сөйләм һәм язма чыгышларында еш кабатлана. Ләкин бер нинди алтын тавы да ипи валчыгыннан авыррак тарта алмый. Кешелек үзенең эшчәнлегендә ни кадәр генә алга китмәсен, нинди генә яңа дөньялар ачмасын, икмәк һәм игенче төшенчәләре бер вакытта да онытылмаячак һәм бер вакытта да үзләренең мәгънәсен югалтмаячак дип әйтеп калдырган халык академигы Терентий Мальцев. Гаиләдәме, дәүләттәме, гомумән бөтен дөньядамы, әгәр өстәлдә икмәк балкып торса, калганы ничектер үзеннән үзе була. Бу җәһәттән Михаил Алексеевның «Хлеб имя существительное» дигән бәяндәге Капле бабайның фикере игътибарга лаек. Икмәк. Икмәктән дә мөһимрәк тагын нәрсәнең булуы мөмкин ди ул. Гыйбарәнең калган өлеше мәгънәсен татарча төгәл белдерү авыр. Шуңа тәрҗемә итмичә китерәм. Хлеб имя существительное. Потому как все мы существуем, поскольку едим хлеб насущный. Хлеб – имя существительное, а весь остальной продукт – прилагательное. Өлкән яшьтәге кешегә хас булганча, никадәр мәгънәле һәм образлы итеп әйткән ул. Ләкин икмәк гомер сөрү чарасы гына түгел. Ул элек-электән үк әхлаклылык, намус һәм вөҗдан үлчәве булган. Кеше бик мөһим мәсьәләдә кулына башка берни алмыйча, фақат икмәк тотып ант иткән. Бу гадәтне әле дә очратырга була. Өстәл кояшы, әхлак һәм гражданлык эталоны да. Аңа караш безнең гражданин булып өлгерүебез дәрәҗәсе турында сөйли. Бәләкәй икмәк кисәген ихтирам итсәң, улы җанлы кеше булырсың ди мәкаль. Дәрәҗәле кунакларны икмәк туз белән каршы алалар. Димәк, алар бер-берсенә тиң, хөрмәтләү кимәлендә бер дәрәҗәдә торалар. Әгәр кеше икмәкне зурлый белсә, димәк аның намусы керсез. Икмәкне күкрәкнең йөрәк турысына терәп кисәләр. Икмәк кешенең гражданлык позициясе, культурасы, башкаларның хезмәтен бияли һәм саклый белү сәләте сынала торган сират күпере. Эй, игенче, уч төбеңә алып, яктыга куй. Янып торган алтын бөртек мин, гәрәбәдәй тезеп түшеңә так, нәкъ кояшның үзе кебек мин. Назлы нурын юмарт өләшкәнгә мин кояшны сөям иң элек. Бар тереклек аңа тартылган күк, рәхмәт әйтәм аңа үрелеп. Кулларыңа алып татып кара. Мин сеңгән туфрак, җир тәме. Ул кадәрле тәмле булмас идем, сеңми калса миңа тир тәме. Үстергән өчен куеныңда җир туфракны сөям иң элек, тук башаклар гына аска карый. Рәхмәт әйтәм җиргә иелеп. Уч төбеңә алып, яктыга куй. Янып торган алтын бөртек мин, бүтән йөрәк җылың миңа сеңгән бар нәрсәдән шуңа бөек мин. Эй, игенче, йомыркалар сибеп буразнага рәхмәт мине иккәнең өчен. Түм түгәрәк ипи генә түгел, сүнмәс кояш иткәнең өчен.
эшләп, шулай мәңге, мәңге. Яңгыр атып, якты киң болынны, җырлаганнар халлар шушы җырны. Куркып безне шул пәшәнәстә, тик аңлар җир йөзебезнең улышны, тик кизәнгәндә кизән егет шуласын утырып, буй башына шуласын кизән кылач утырып. Без тырыш, бездә көч, бездә шан-шан, безнең үз куркыныч юл бир дошман. Ил өчен, җир өчен шәһәр түгел җан. Хан, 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 хан. Икмәк безнең өчен кешеләрне берләштерүче чарасына әйләнде. Ни өчен дигәндә, кешеләр аны гомуми бәйрәм өстәлендә бүлешә. Икмәк безнең өчен хезмәт бөеклеге символына әйләнде. Ни өчен дигәндә, ул маңгай тире белән үстерелә. Икмәк безнең өчен рәхим шәфкатьлекнең аерылгысыз юлдашына әйләнде. Чөнки аның белән иң авыр елларда уртаклашалар. Иң авыр елларда бүлешкәндә, бу өлешебезгә тигән көмешнең тәмен бер ни белән дә чагыштырып булмый дигән Сент-Экзюпери. Икмәк киләчәккә ышаныч. Шул ук вакытта алдагы буыннар синең һәм балаларыңның намусын үлчәячәк бизмән дә ул. Бу кисәтү Сухомлинскийныкы. Ары таба ул булай дәвам итә. Кем икмәк һәм хезмәтнең бәясен белми, шул үз халкының улы булудан туктый. Үзенең иң яхшы рухи сыйфатларын югалта, мөртәткә, кеше ихтирамыннан мәхрүм булган әшәке кылга әйләнә. Кулымда ипи телеме. Йомшак ул, уңган ул. Күзенәге сайын һава шундый җиңел булган ул.
Үлчәүгә салып карасаң, әгәр шушы телемне, герләр аның авырлыгын әйтеп бирер идеме? Юк, юк. Аны үлчәр өчен җитмәс гер кеше генә, аның түгел авырлыгын белә игенче генә. Еллар елларга охшамый, үзгәреп тора һава, иген үскәндә көйдерә, җыганда яңгыр ява. Әйгенче үз иңендә күтәрә бит барчасын, кыры елларның хәсрәтен, явым еллар җәфасын. Ипине дөрес үлчәмәс хәтта аптеккерләре, аны түгел үлчи бары игенченең иңнәре. Уйнап алабыз әле дә җырлап алабыз әле, уйнасак та җырласак та биеп алабыз әле. Касилка, малачилка, сортировка, вилка, касилка, малачилка, сортировка, вилка. Уйнайбыз бергә дә җырлыйбыз бергә, уйнап көйле җырлап биеп эшлибез бергә. Касилка, малачилка, сортировка, вилка, касилка, малачилка, сортировка, вилка. Итәргә кирәк, булай итәргә кирәк, җитәр инде бу уенны тәмам итәргә кирәк. Касилка, малачилка, сортировка, вилка, касилка, малачилка, сортировка, вилка, касилка, малачилка, сортировка, вилка. Безнең ибекәебезнең тәрбияви роле турында да әйтергә кирәк. Ул кешегә һәм физик, һәм рухи, һәм әхлакый яктан йогынты ясый. Тормышның чын мәгънәсен аңларга булышлык итә. Максат һәм хыялларыбызның реальлеген бөтен тирәнлегендә күрсәтә, кешенең рухи байлыгы дәрәҗәсен билгели. Робинзон Крузо әсәренең авторы Даниэль Дефо үз вакытында булай дигән: Кем бер башак үскән урында икене барлыкка китерә, шул бөтен кешелекнең рәхмәт хөрмәтенә лаек була алыр иде. Ике башак турындагы бурыч ихтимал якын киләчәктә фән хәл итәргә тиешле иң мөһим һәм иң әһәмиятле мәсьәләдер. Бу бурыч кешелек алдында гомер буена торачак. Ни өчен дигәндә, җир шарында халыкның даими арта баруы шуны таләп итә. Язманың бу бүлеген Михаил Алексеевның «Ивушка не плакучая» дигән романдагы төп герой Феня Угрюмова сүзләре белән тәмамлыйсым килә. Ул булай ди: Җирдә бул, балам, гап-гади кеше булып калуың да гөнаһ түгел. Горурлан буразнадагы иптәш. Үзеңнең майга баткан кулың белән төзүче дә, металлург да, галим дә, президент та һәм башка күпләрдә синең икмәгең белән туена бит. Тормышыбыз бүген җиңел түгел. Я хәвефле, я ул хикмәтле. Кан яш йотып йөргән чакларда да гел кадерләп тотык икмәкне. Илләр имин булса, һәрбер йортта бала-чага шаулап гөр килер, әниләрнең җылы учларыннан кара икмәк исе бөркәләр. Сабыйларның керсез күзләрендә гәрәбәдәй икмәк төсе бар, икмәк уңган җирнең халкы уңган, икмәге бар илнең көче бар. Дөньябыз гел ак сафлыктан тормый, заманыбыз бүген хикмәтле, кадерен белеп яшик туган илнең, әнкәйләрнең кара икмәкнең. Күкрәп үскән иген басулардан кайтып, келәтләрне тутырсын. Хушис биреккән түгәрәк икмәккәй истәлләрне ямләп утырсын. Илебездә тик тынычлык булсын. Иманыбыз булсын йөрәктә, тынычлыкта, иминлектә генә яшәү рәхәт бит ул бигрәк. Викторуа
Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Икмәк ил хәзинәсе» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Зөфәр Хәмидуллинның Кызыл таң гәзитендә басылган «Икмәк» турында баллада язмаларыннан алынды. Һәм Харрас Әйюпов, Госман Сада, Фәнис Яруллин, Галимҗан Гыйльманов, Рәсимә Мустафина шигырьләре кулланылды. Әйнә музыкаль яктан Илһам Шакиров башкаруындагы «Әнкәй синең куллар» исемле җыр, Идрис Газиев башкаруындагы «Шаулап үсә арышлар», Айрат Аббасов башкаруындагы «Чалгычы» җыры, Минхәмәт Гыйләҗев башкаруындагы «Косилка, молотилка» һәм дә Агыйдел ансамбле башкаруындагы «Дон сиңа игенче» исемле җырлар бизәде.